Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резеда Шамсуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада легендар Катюшалар командиры үзе дә легенда. Әлмәттә Бары Йосыповны искә алдылар. Авыл халкы тавыш бирде. Әлмәт районында җирле депутатларны өстәмә сайлаулар узды. Россиядә Ватан геройлары көне билгеләп үтелде. Бу көнне Советлар Союзы геройларын, Россия Федерациясы геройларын, Дон орденының тулы кавалерларын һәм Изге Георгий ордены кавалерларын хөрмәтлиләр. Картиналар галереясында Әлмәт авылында туган герой, легендар Катюшалар хәрби машиналарының беренче командирын Бары Йосыповны искә алдылар. Бөек Ватан сугышы герое 120 ел элек Әлмәт авылында крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Красноярскида артиллерия мәктәбендә укый, сугыш башланганчы Гаубик артиллерия полкы командиры була. Он был назначен начальником штаба группы объединенных гвардейских минометных частей. Борис Абдулович вошел в историю как один из первых командиров, овладевших новым оружием, реактивными минометами, легендарными «Катюшами» и командовавших ими в годы Великой Отечественной войны. Бары Йосыповны 9 декабрь көне картиналар галереясында искә алдылар. Бу көнне Советлар Союзы геройларын, Россия Федерациясы геройларын, Дон орденының тулы кавалерларын һәм Изге Георгий ордены кавалерларын хөрмәтлиләр. Алар хөрмәтенә Әлмәттә мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Татарстанның 15 районында муниципаль берәмлекләрнең вәкиллекле органнары депутатларына өстәмә сайлаулар узды. Әлмәт районында 5 Мунча, Борискина, Мәмәт, Новоникольск һәм Сәрән авыл җирлекләрендә яшәүчеләр үз тавышларын бирделәр. Җирле депутатларны 20 кандидат арасыннан сайладылар. Әлмәт районында сайлаучылар саны 80,5% тәшкил итте. Яшьләр үзәгендә үзенчәлекле кешеләр тормышында актив катнашканнарга бүләкләр тапшырылды. Концерт программасы һәм бүләкләү тантанасы традиция буенча инвалидлар декадасын йомгаклый. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Җырлар, биюләр, музыка коралларында уйнау. Бу концерт программасын мөмкинлекләре чикле кешеләр әзерләгән. Төп концерт алдыннан холлда импровизацияләнгән чыгыш оештырылды. Среди выступающих очень много талантливых людей, которые примут участие и усилят наш концерт, наше мероприятие. Мондый талантларның берсе Альбина Фролова, аңа 28 яшь һәм ул күп кырлы кеше, җырларга, биергә, шигәргә һәм сәяхәт итәргә ярата. ДЦП булуга карамастан чараларда актив катнаша. Күптән түгел ул Әлмәт шәһәре исеменнән 2-нче республика инклюзив балына барды. Мы только что недавно были в Казани, нам были на инклюзивном бале, и там мы танцевали. Күпләр бу көнне актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен бүләкләр алды. Лилия Захретдинова еш кына сәламәтлеге шикләнгән кешеләр өчен бәйрәмнәр һәм конкурслар оештыра. Соңгы чараның берсе фестиваль. Анда һәркем үзенең иҗади һәм интеллектуаль мөмкинлекләрен күрсәтә алды. Ул үзе шигырьләр яза һәм текстларны инглиз һәм немец телләренә тәрҗемә итү белән шөгыльләнә. Я считаю, что самое главное это то, какой человек внутри. То есть не наши особенности и наши ограничения, а то, что человек может привнести в этот мир и вдохновлять других своим примером. Фестивальдә катнашучылар үзләренең сәләтләрен күрсәтеп, ярдәм итүче предприятиеләргә һәм әлмәтлеләргә рәхмәт белдерделәр. Азнакай районында инде 20 елдан артык шәфкатьлек марафоннары уздырыла. Шушы көннәрдә үткән хәйрия чарасында да мөмкинлекләре шикләнгән балалар һәм өлкәннәр өчен акча җыю һәм аларга җәмгыять тарафыннан ярдәм күрсәтү оештырылды. Марафонда бөтен район катнашты. Депутатлар, җитәкчеләр, эшмәкәрләр, предприятие һәм оешма хезмәткәрләре хәйрия фондына үзләренең бер көнлек хезмәт хакларын күчерәләр. Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин әлеге изге эштә катнашучыларга рәхмәтен белдерде. Акция барышында хәйрия фондына кергән акчалар мөмкинлекләре чикле балаларга, шулай ук тормыш авырлыкларына юлыккан кешеләргә матди ярдәм күрсәтүгә юнәлдереләчәк. Хәйрия эше бу марафон белән генә шикләнми. Ярдәм фондына иганәчеләр тарафыннан акча җыю алга таба да дәвам итәчәк. Әлмәткә республиканың көньяк көнчыгышыннан язучылар һәм шагыйрьләр килде. Шәһәрдә Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге 60 еллык юбилеен билгеләп үтте. Бу көнне язучыларга дәрәҗәле бүләкләр дә тапшырылды. Шүпшеләгә түгелгән, уйна инде, уйнар идем, арыга, кузгаласым да килмәгән, утырган урынымнан.
Танылган язучылар картиналар галереясында мәктәп укучылары белән очраштылар. Очрашуны иҗтимагый оешманың юбилеена багышладылар. Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге 60 еллыгын билгеләп үтте. В Альметьевске праздник, потому что сегодня сюда прибыл творческий десант, делегация, которая состоит из поэтов, писателей, знаменитостей нашей республики, татароязычной республики. Бүлек составына 27 язучы керә. Китап авторлары күп санлы премиялар лауреатлары балаларга тормышлары һәм иҗатлары турында сөйләделәр. Әсәрләрдән үзекләр укыдылар. Биш бармак. Сиңа бүген диде әни, сатып алдым 5 бармак. Хайран калып торам, булды миңа табышмак. Бизәкләрен сыйпадым да, киеп, салып кара. Шигырьләрне балалар да укыды. Шулай ук аларның яраткан авторларына сорау бирү мөмкинлеге дә бар иде. Соңыннан яшьләр үзәгендә концерт һәм бүләкләү тантанасы узды. Татарстан язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла Мәдәният министрлыгы һәм әдәбият өлкәсендәге казанышлары өчен күкрәк билгеләрен, шулай ук Татарстан язучылар берлегенең рәхмәт хатларын тапшырды. 27 ноябрьдән 15 декабрьгә кадәр Зәй районында татар әдәбияты көннәре бара. Аның буенча күп кенә кызыклы чаралар, якташ язучы шагыйрьләр белән очрашулар булачак. Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмов иҗатына багышланган кичәдә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Мөдәррис Әгъләмовның иҗатына багышланган чара Түбән Биш мәктәбеннән башланды. Иҗат әһелләре укучылар белән очрашып, якташ язучыбыз Мөдәррис аганың тормыш юлын, аның белән бәйле истәлекләрен барладылар. Мөдәррис Әгъләмов Түбән Биш мәктәбендә укыган, аның истәлегенә биредә музей кабинетта булдырылган. Тормыш иптәше Нәҗибә Сафина бергә гомер иткән елларын кичә барышында бик сагынып сөйләде. Мин гел бер нәрсәне уйлыйм. Нинди бәхетле туфрак бу. Зәй туфрагында Мөдәррис үскән. Зәйнең Мөдәррисе бар. Мөдәррис гениаль шагыйрь. Менә бүгенге тел ситуациясында тагын икенче Мөдәррис барлыкка килер дигән өмет юграк. Biz Акыш күлендә язучыларның анда дачалары бар. İcad yurtları дип әйтергә була инде. Шунда без күршегенә булдык аның белән. Аннан соң әле без иншагында Тулай торакка килеп тора иде. Ул бит инде сәях. Минем Зөлфәтнең шигыре дә бар. Их син сәях дустым, нәни гигант дигән. Ул кичкенә буйлы булган күрә, нәни гигант дип атаган иде. Карлар төшми, карлар тик тора, тибәрәнгәләп искә күтәрелә безнең нәни авлат йорткына. Кунаклар Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясендә дә булдылар. Китапханә, музей кабинетлар белән таныштылар. Мәктәптә эшләп килүче балалар театры спектакль сәхнәләштереп күрсәтте. Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләделәр. Якташларның иҗаты белән укучылар да яхшы таныш. Әдәби чара шәһәребезнең Субухрафик исемендәге үзәк китапханәдә дәвам итте. Китапханә фойесында иҗат әһелләрен җыр, бию, матур сүз белән каршы алдылар. Район җитәкчелеге дә чара кунакларын сәламләде. Мөдәррис Әгъләмовның балачагын тасвирлаган күренеш тамашачыны таң калдырды. Мәктәп укучылары, китапханә хезмәткәрләре әдипнең шигырьләрен сөйләделәр. Чарада шулай ук Мәгариф идарәсе белән берлектә укучылар арасында Мөдәррис Әгъләмов шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләү буенча бәйге һәм аның әсәрләренә ясалган рәсем конкурсына нәтиҗә ясалды. Район башлыгы Разиф Кәримов кунакларны сәламләп Түбән Биш авылы бер юлы 3 Тукай премиясе ияләрен биргән төбәк. Без моның белән горурланабыз диде үз чыгышында. Түбән Биш җирлеге безгә бер юлы 3 күренекле шәхесне Габдулла Тукай исемендә дәүләт премиясе лауреатлары биргән талантларга бай җирлек. Аларның Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла бүген килеп чыга алмады. Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмов, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Николай Иванович Дунаев. Әдәби кичә барышында күп ихлас, җылы сүзләр әйтелде, истәлекләр яңартылды. Телебезне саклау, әдәбиятыбызны өйрәнү, язучы шагыйрьләребезне онытмау һәркемнең изге бурычы дигән теләк фикерләр җиткерелде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Татарстанда 4 шәһәрдә адаптив хоккей командалары булдырылган. Аларның берсе Зәйдә. Команда октябрьдә эшли башлый һәм инде уңышлар күрсәтә.
Мөмкинлекләре шикләнгән малайлар һәм кызлар яшьлек боз сараенда хоккей белән 2 ай гына шөгыльләнсәләр дә, бозны яратырга өлгергәннәр һәм үзләрен бик оста тоталар. Сначала даже кто-то за бортик держаться не мог. Страх льда, он очень большой эффект дает. Поэтому постарались как-то родители, с помощью родителей, потихоньку, значит, мы все-таки добились того, что сегодня почти 60% из них уже катаются. Да, в том числе 2 девочки. Андрей Мельников Зәйдә хоккейчыларны инде 3 дистә ел дәвамында өйрәтә. Тәҗрибәсе зур, шуңа күрә сәламәтлек үзенчәлекләре булган балалар белән шөгыльләнүдән баш тартмый. Укулар узып, беренче команданы җыя. Молодцы, встаем. Выровнялись, Хәзер командада 16 спортчы бар һәм бу даими состав. Ата-аналар балаларга бик теләп ярдәм итәләр, бергә боз сараена киләләр. Яшь спортчыларга диагнозларының хөкем карары түгеллеген аңларга ярдәм итәләр. Тиздән хоккейчылар беренче ярышларда катнашачак. Әлмәттә янгыннар турындагы статистикага бер гадәти булмаган очрак өстәләчәк. Янгын турында хәбәр фатирдан да, гараж кооперативыннан да түгел, офис бинасының парковкасыннан килгән. 11 сәгать 14 минутта янгын сөндерү части диспетчеры пультына янгын турында хәбәр килә. Мира урамындагы 6-нчы йорт янында автомобиль яна. 6 минуттан соң экипаж урында була. Янгын сөндерүчеләр килгәнче шаһитлар үз машиналарын читкә куеп, янгынны кар белән сөндермәкче булалар. Фотосурәттә күренгәнчә машинаның салоны тулысынча янып беткән һәм двигатель бүлеге зыян күргән. Янгынның майданы 6,8 квадрат метр тәшкил итә. 11 сәгать 26 минутта янгын сөндерүчеләр янгынны сүндерәләр. Үлүчеләр һәм зыян күрүчеләр юк. Беренчел версия буенча янгынның сәбәбе транспорт чарасының системалары һәм механизмнары төзексезлеге. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.